Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдердинова бүген программада. Тавышланырга ярамый, балалар йоклый. Йоклаганнар балалар көндез. Депутатлар тынычлык турында законга үзгәрешләр кертмәкче. Җиңел түгел законы кертелә. Төрле якларына Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. 69 миллион сумлык хилафлыклар табалар. Узган елда җыелган акчаларны без бары тик алдык октябрь аенда гына. Биектауда хисап палатасы үткәргән тикшерүнең нәтиҗәләре хакында Гөлназ Сайфетдинова. Интернет аша алдаучылар арткан. Алар әйткән, аларның ниндидер акча сораган мөмкин, безне дә җавап бирмәскә игътибарсыз калдырырга дип уйлыйм. Дөнья пәрәвезе аша Татарстанда ничек алдылар һәм аннан ничек сакланырга? Айза Шаймардан. Заманы мәктәпләрендә бүген дистәләгән фән укытыла. Мәктәпләрдә педагог, психолог дигән белгечлек тә бар. Шушы яшендә булуына карамастан, әле һаман да бик актив. Чаллы мәктәпләренең берсендә әлеге профессия вәкиле белән Илшат Аюпов аралашып кайтты. Бинаны сатканнар җир бәясен исәпкә алмагандар, нәтиҗәдә бюджетка зыян 14 миллион сум, үзара салым акчаларына алынган җиһазлар кулланылмый яткан. Республиканың хисап палатасы Биектау районында үткәргән тикшерүнең нәтиҗәләрен игълан итте. Хилафлыклар 69 миллион сумга җыелган. Хәзер шундый тикшерү башка районнарда бара. Закон буенча алар 3 елга бер тапкыр уздырыла. Район казнасына кемнәр зыян китерә? Тикшерүчеләр атаган кимчелекләр изеннән Биектауга Гөлназ Сайфетдинова юл тотты. Без бу площадканы бик озак көттек. Һәм әле генә безнең балалар юк, безнең кич белән безнең дә бик күп балалар. Әле яңа гына урнаштырылган уен мәйданчыгы бу. Юртыш балаларына уйнар җир булмагач, үзара салым буенча акча җыеп җиһаз алганнар. 200 сумын узган ел башында ук җыеп тапшырган авыл халкына ел ярым көтәргә туры килә. Озаграк көттек. Августта алынган булган ул теге елны һәм бу елны июль ахырында куйдылар. Монда 5 пристан машиналар җөреп тора. Анда уйнаганда әйбәт. Авыл халкының уен җиһазлары кая дип артык төпченмәве аңлашылды. Кимчелекне хисап палатасы таба. Тикшерү үткәргән вакытта 200 мең сумлык җиһазның кулланылмавын күреп теркәп куялар. Җирле үзидарә башлыгы эшне кичектерүнең сәбәпләрен атый. Узган елның октябрендә алына кышка каршы куймыйлар, яз җир кипкәнен көтәләр. Без аны башта тиеш идек межевой торгау җирне, межевой близкий площадкага дип кадастровый паспортны сатыра кирәк иде. Эшләтә башлагасын бу җирнең генпланга кермәгәнлеге ачыкланды. Элдермеш. Монысы аудиторлар маршрутындагы икенче тукталыш районның үләт базы һәм биометрик чокырлары. Тикшерүчеләр монда да акча саный, әмма очына чыга алмый. Исполком района. Район башкарма комитеты башкарылмаган эшләр өчен подрядчы оешмага 227 мең сум акча түләгән. Без тикшергән 9 үләт базының 8-дә кыймалар юк. Бу куркыныч объектларга ирекле кереп була. Ул биотермик ямалар авылдан яраграк торалар битенә, шунарга караучылары юк. Булгалы инде профлисларын урлыйлар. Урланган әйберләрне бүгенге көндә подрядчик үзенең счетыннан тагын бер тапкыр инде гарантийный обязательство буенча устанавливает. Хисап палатасының мәгълүматы сайтларында аннан күренгәнчә бюджет үтәлешендә алар 30 миллион сумлык хилафлык таба. Әйтик, җиһазны нәтиҗәле файдаланмыйлар, эш күләмен арттырып күрсәтәләр. Без согласования с палатой Районның җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре палатасы белән килештермичә аерым бер объектлар коммерцияль оешмаларга кулланышка бирелгән. Муниципаль милек белән идарә итүдә 26 миллион сумлык хилафлыклар табылды. Тикшерү вакытында 2 миллиард ярым сум акчаның ничек тотылуы өйрәнелә, 69 миллион сумлык җитешсезлек табалар. Исәп-хисапны алып барудагы тупас хаталар өчен җаваплы хезмәткәрләргә 5 административ беркетмә төзелгән. Тикшерү башка районнарда дәвам итә. Шират Мамадыш белән Түбән Камада. Биектау районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Тальцев, Яңа гасыр каналы. Шауламагыз, баланы уятасыз. Казанның яшь әниләре көндезге 1-дән 3-кә кадәр тынычлык сәгатьләре игълан итүне сорый. Шундый тәкъдим белән алар Татарстан Дәүләт Советы депутатларына хат язган. Бүген бу хакта парламентның хокук тәртибе комитетында сөйләштеләр. Төзелеш күп катлы йортлардагы ремонт еш кына балаларга, йокларга, өлкәннәргә ял итәргә кымачаулы икән. Мондый сәгатьләр 2018 ел башыннан Мәскәүдә кертелгән иде инде. Әби-бәбиләргә шаса да бу закон кемгә кымачауларга мөмкин? Фәрүзә Мәҗитова ике якында тыңлады. Казанның Сиров урамында төзелеш бара. Кайбер йортларны төзеп бетергәннәр, кайсыларының су байын гына кагалар. Эш барышын Туктаровлар 2 елдан артык тәрәзәдән күзәтергә мәҗбүр. Фатирлары шул якта. Тәрәзә ачмасаң һава юк, ачсаң тавыш диләр. Балаларга мешать итә ул тавыш. Йоклаганнар балалар көндез.
уяналар. Ул кешеләр дә бар монда, әнә балалы кешеләр дә бик күп. Көне буе покой юк монда, конечно. Свай көне буе. Тавыштан туючылар бер туктарфлар гына түгел икән. Андыйлар дәүләт советы депутатларына мөрәҗәгать иткән. Тынычлык турындагы канунны төнлә генә түгел, көндез дә 2 сәгать эшләтүне сорыйлар. Халык үтерә инде көндез бердән 3 хәтлек бүтән шәһәрләр белән Москвада барында закон кертергә көндезгә чакка. Менә әбиләрдән кермәй бу яшь хатыннардан керә. Бала белән ди абиттан соң җыларга тиешти, бер-ике җыларга бирмиләр ди. Менә шул законны җиңел түгел, ул законны кертергә. Мәсьәлә ике яклы. Берәүләр ял иткәндә, икенчеләр эшли. Ял вакыты һәркемнең төрлечә. Төзүчеләрнең төш вакыты сәгать 12дә башлана. Әйтик, хәзер беренче ярты төзелеш мәйданында тынлык. Көндезге ялны алар 2 сәгатькә кадәр озынайтырга теләми, чөнки эш вакытын бу бушка уздыру белән бер дип саныйлар. Потом тут ее надо догонять же, эти 2 часа-то. Как? Это будет полный провал. А почему? Ну а как, задержка, и мы денег не заработаем, ничего. Еш кына төзелеш өчен кран да арендага алына. Көндез 2 сәгать ял игълан итсәләр, аңа басып торган өчен генә түлисе була. Кышын эшләргә вакыт калмый да диярлек. Бу фатир бәяләре артуга китергә мөмкин дип саный төзүчеләр. Это все в конечном итоге приведет к удорожанию. Казан төзелеш шәһәре, әгәр бу канун кысаларында төзелешен туктатып торырга кирәк булса, бу төзүчеләр өчен шактый чыгымнар таләп итәчәк. Фатир бәяләре артуга кадәр барып җитәргә мөмкин. Шуңа күрә, минемчә, төзелешләрне түгел, фатирлардагы ремонтны 2 сәгатькә туктатып тору белән шикләнергә кирәк. Андагы тавыш күршеләргә ныграк ишетелә. Алтын урталыкны табу җиңел булмас ди депутатлар. Төзүчеләр белән балаларга төш вакытын тәңгәләштерергә туры килерме, юкмы? Ике якның да хокукларын исәпкә алып, халык вәкилләре әлеге мәсьәләне өйрәнә башлады. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камада ЮХИДИ хезмәткәренә эт ташланган. Татарстан буенча тикшерү комитеты бүген шундый эшне карый башлады. Автоинспектор тән җәрәхәтләре ала. Әлеге хәл Түбән Уратма авылы юлында була. Инспекторлар хукук бузучының машина йөртү таныклыгын сорагач, ул алардан качарга тели. Эт хуҗасын якларга буламы, әллә моның башка сәбәбе бармы? Алдагы материалда. ЮХИДИ инспектор белән бәйле күңелсез хәл әлеге ишек алдында килеп чыга. Йорт хуҗасы Лазар Шандыров сөйләвенчә, аның улын хукук сакчылары тоткарламакчы була. Янәсе ул автомобиленнән чыгып өенә таба киткән. Алар аны куып тотып кулга алырга телиләр. Шул вакытта эт хуҗасын якларга керешә. Искангалы ул аңыты. Шавайды урам буйлап та йөрийди. Ана үзләре барып, тотып алалар, бәреп куялар шул. Ну, урамда кешәтими, ишек алдында конечно кешәтия инде. ЮХИДИ инспекторлары исә ир-егетне очраклыгына куып килмәүләрен әйтәләр. Машина йөртүче аларга документларын күрсәтергә теләмәгән. Дөресрәге, ул аның булмаганда моңарчы йөрү таныклыгын алдырган булган. Туктаталар машина туктамый, аны куып киткәч, аның водителе правасыз була, элгәре лишенный була ул. Аны тоталар, аны тотканда аның иптәше чыга, үз этләрен инспекторларга җибәрә. Ничек булса да, ул водительне тоталар безнең инспекторлар. Ул аларның этләре безнең инспекторларны тешли башлый. Түбән Каманың ЮХИДИ башлыгы сүзләренчә, хукук бузучының хатыны этне инспекторларга махсус җибәргән. Соңыннан ир-егетне участок алып китеп, 12 тәүлеккә ябалар. Машинасын штрафстоянкага озаталар. Ләкин эш әле моның белән генә төгәлләнми. Бүген әлеге очрак буенча материаллар тикшерү комитетына тапшырылган. Түбән Кама районыннан Айгөл Бәдретдинова, Айзат Шаймарданов, Гөлия Нигъмәтуллин, Александр Комаров, Рафаэль Рәкыйпов, Яңа Гасыр каналы. Узан ялларда автоинспекторлар рекордлы 116 килограмм наркотик белән тотылган курьерларны 2 айга тикшерү изоляторына җибәрделәр. Бүген Казан Вахитов районы суды шундый карар чыгарды. Исегезгә төшерәбез, Татарстанның хокук сакчылары узган ялда 28 яшьлек 2 Мәскәү кешесе Александр Чирков һәм Игорь Силантьевны туктата. Инспекторлар машина йөртүче белән пассажирның иминлек куешын эләктермәвенә игътибар иткән. Соңра аларның автомобиль салонында 116 килограмм тыелган матдә табалар. Тоткарланучыларга карата җинаять эше ачылган. Татарстанда мошенниклар интернетка күчкән. Быел гына да Казанда теркәлгән 1650 очракның 1302-се интернетта алдаулар белән бәйле икән. Алыш-биреш сайтлары, ялган сәхифәләр, СМС, телефонга вирус җибәреп, шундый ысуллар белән халыкның кесәсен югарталар. Мошенниклар кулына Казанда күбрәк кемнәр эләгә? Айзат Шаймарданов. Купила MacBook на сайте в интернете, оплатила полностью 100% сумму, после чего MacBook не прислали. Мария Деброва 100 мең сумын җилгә чыгарганын соңыннан гына аңлый. Полициягә мөрәҗәгать итеп тормаган соңра үзе ачыклавынча, ул MacBookны ялган сайттан алган булган.
потом уже начали пробивать в интернете. Бу сайтны өйрәнә башладык. Бөтен җирдә дә ялган дип язылган иде. Мошенниклар рәсми интернет кибет сайтының клонын ясаган булганнар. Сәхифә исеменең хәрефләрен үзгәрткәннәр дә алдадылар. Ялган сайт кына түгел, хәтта рәсми сәхифәләр аша алдау да бүген гадәти күренеш икән. Күптән түгел август ахырында 70 яшьлек әбине төп башына утырталар. Ул интернетта аяк киемен сатуга куйган булган. Мошенниклар аңа шалтыратып, акча җибәрәбез дип банк картасының барлык мәгълүматларын сорап алган. Нәтиҗәдә әбинең гомер буе җыйган 900 мең сумы бер мизгелдә башкалар кесәсенә кереп утыра. Бүтән проблемада банк картасының барлык мәгълүматларын җинаятьчегә әйтеп бирүдән башлан, әгәрчә сатып алуда менә шушы картаның 16 санлы номерын әйтү дә җитә. Инде банк картасының вакыты, һәм анда исем фамилияның ничек язылуы һәм икенче яктагы кодны әйтеп бирсәң, әлеге банк картасының хуҗасы шунда ук җинаятьченең кармагына эләгәсең дигән сүз. Иң күп мошенниклар алыш-биреш сайтларында утыра икән. Көн сайын Казанда гына да 3-5 гариза кирип тора. Барлыгы ел башыннан сентябрьгә кадәр башкалада 1302 интернетта алдау теркәлгән. Нельзя сказать, что там именно вот пожилые люди. Өлкән кешеләр генә мошенниклар кулына эләгә дип әйтү дөрес түгел. Интернетта күп утыручы һәм чит кеше ышанычына керүчеләр дә корбан була. Интернетта алдауларның түрі бүген берничә дистәдән арта кешегә SMS килеп, бүләге туларын хәбәр итәргә мөмкиннәр. Я социаль челтәрдә дусларының аккаунтын ачып, акча сорыйлар. Медицина хезмәте өчен салымны кайтару өлкәсендә дә мошенниклар актив эшли. SMS-лар килә, мин аларны удалять итәм. Банк карта номерларын сораганнары бармы? Сораганнары юк, но шундыйлар формада килгәне бар инде. Без ышанмыйбыз андыйга. Битереп атабыз. Олар әйткән, аларның ниндидер акча сораган мөмкин, безне дә җавап бирмәскә, игътибарсыз калдырырга дип уйлыйм. Беләсезме, банк карталарында ни номерларны әйтергә ярамый? Беләбез инде. Икенче ягындагы 4 цифраны әйтергә ярамый. Телефонга мошенниклар вируса җибәрергә мөмкин, моннан сакланыр өчен бары тик лицензияле программалар куярга кирәк. Алдаучыларга исә 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яный. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Күзем ачсам куе томан, синоптиклар һәм коткаручылар кисәтә, бүген төнлә һәм иртәгә иртән Татарстанда урыны белән көчле томан төшәчәк. Бу сәгатьләрдә артык ихтыяҗ булмаса, ерак юлга чыкмаска киңәш ителә. Чыгарга туры килсә, юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә һәм дистанция сакларга. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Үз эшенең осталары Казанга җыелды. Санаторийга путевкалар бирәмен. Дәүләт хезмәткәре исемен йөртү өчен аларга нинди сыйфатлар булу хас? Руслан Хусаинов шул хакта. Заманы мәктәпләрендә бүген дистәләгән фән укытыла. Мәктәпләрдә педагог, психолог дигән белгечлек тә бар. Шушы яшендә булуына карамастан, әле һаман да бик актив. Чаллы мәктәпләренең берсендә әлеге профессия вәкиле белән Ишат Аюпов аралашып кайтты. Владивосток шәһәрендә Көнчыгыш икътисад форумы башлананда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашачак. Безнең делегация монда килгән инде. Татарстан җитәкчелегенең чит ил компания вәкилләре белән берничә эшлекле очрашуы планлаштырыла. Анда хезмәттәшлек турында килешүләргә имза куелыр дип көтелә. Быел Владивостокта дөньяның 60-ка якын иленнән вәкилләр җыела. Хәзерге вакытта форум дәүләт эшлеклеләре, бизнес вәкилләре һәм экспертларның аралашу өчен төп мәйданнарның берсенә әйләнде. Татарстанда иң яхшы дәүләт хезмәткәрен ачыклыйлар, быелгы конкурсның шартлары катлаулырак. Дәүләт хезмәте күрсәтүне тагын да уңайлату өчен катнашучылар үз проектларын тәкъдим итәргә тиеш. Ярышка 54 гариза алганнар. Аларны ничек сыныйлар? Руслан Хысындинов күреп кайтты. Фәннур Гарифуллин бүген үтә дә җитди конкурста 2нче ел катнашса да дулкынландыра ди. Дәүләт хезмәткәре исемен йөртүнең үз үзенчәлеге бар. Бу конкурс барыбыз өчен дә бик файдалы. Үзебезнең алдагы эш өчен, алдагы тормыш өчен. Әлбәттә, инде бу конкурста эләгү минем өчен дә бик зур шатлык дип әйтсәк була. Кичә кеше белән эшләсәләр, бүген парта артында алар диктант яздылар. 250 сүздән торган текст Ютазы районыннан килгән Сәвия Гәрәевага катлаулы тоела. Әйбәт яздым дип әйтеп булмый, бардыр андай инде хаталар. Матраштам инде. Бүген биремнәрне башкарган вакытта күпләр мәктәп елларына кайтты, ә хәзерге тормышта эшләре халыкка дәүләт хезмәте күрсәтү. Санаторийга путевкалар бирәмен. Бюджет системасында эшләүчеләргә, пенсионерларга аннары бирәбез удостоверениелар. Күп балалы гаиләләргә, Чернобыльчыларга, төрле категорияларга. Конкурсантлар үз өлкәсендә эш осталыгын дәлилләргә тиеш чираттагы турга аларның яртысы гына узачак. Анда инде дәүләт хезмәтен яхшырту буенча үз проектларын тәкъдим итәчәкләр.
Бу дәүләт хезмәткәрләрен мораль яктан да, материаль яктан да үсешләрен күбәйтергә, аларны үстерергә менә шул яктан уздырыла. Алар бит алар татар телен белән, урыс телен белән белергә тиеш түгел. Алар үз эшләрендә дә бик көчле, бик нык булырга тиеш, профессионал булырга тиеш. 12 җиңүчене акчалата бүлә һәм дипломнар көтә, иң бәхетләрне президент Рөстәм Миңнеханов үзе тәбрикләячәк. Руслан Сынҗинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Казахстанның генераль консулы Еркин Токымов белән очрашты. Республика парламенты башлыгы дипломатны үз вазифасына керешү белән котлады. Татарстан белән Казахстан арасында дустана мөнәсәбәтләрне саклап калуда һәм ныгытуда, шул исәптән киләчәктә дә парламентара элемтәләрне үстерүдә ышанычын белдерде. Фәрит Мөхәммәтшин Еркин Токымовны президентының Дәүләт Советына юлламасы игълан ителәчәк утырышка да чакырды. Узган ел Казахстан белән сәүдәләнеше 708 миллион долларны тәшкил иткән. Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә тиздән миллиард кайрышу мөмкинлеге бар. 18 ел буе мәктәптә химия фәнен укытканнан соң ул психология белән кызыксына башлый һәм икенче тапкыр югары белем ала. Чаллыда яшәүче Александр Филипповка хәзер 61 яшь. Узган ел ул иң яхшы укытучы Россия күләм ярышта беренче урынга чыга. Шундый һөнәрләр бар ди аның хезмәттәшләре, еллар узган саен кыйммәте арта гына бара. Шундыйларның берсе психолог. Чаллының 37-нче мәктәбендә эшләүче кызыклы шәхес белән Илшат Аюпов аралашты. Все, как он выйдет на этот новый уровень, он получает это райское удовольствие от того, что он смог. Александр Филиппов 17 яшеннән укытучы булып эшли. Аттестат алуга авыл мәктәбендә укыта башлаган. Хәзер эш стажы 44 ел. Тәҗрибәле педагог, психолог янына укытучылар һәм ата-аналар гына түгел, яшь укытучылар да еш керә. Әдилә Мөбәрәкшина хезмәт юлын башлап кына җибәргән әле. Мин мәктәптә беренче ел гына эшлим. Мәктәп психологына мөрәҗәгать иткән идем. Ул безнең тәҗрибәле укытучы. Үзенең киңәшләрен бирде. Бу миңа эшемдә бик ярдәм булыр дип уйлыйм. 18 ел химия, биология укыткан дәвридә психология буенча бик күп сораулар булды һәм аларга җавап таба алмый башладым ди Александр Филиппов. Шуннан соң тагын бер югары белем ала. Психология белән 27 ел ныклап кызыксына һәм хезмәтенең файдасы да бар. Я стал лауреатом всесоюзного конкурса педагогов-психологов. Узган ел лаеклы ялга чыктым һәм яшьләр белән көч сынашып карарга булдым. Россия күләм ярышта иң яхшы педагог-психолог исемен яуладым. Узган елда ук лаеклы ялга чыгу яше тулса да Александр Филиппов әле егетләр кебек. Тәҗрибә туплаган гына өчен, аны башкалар белән уртаклашыр вакыт ди. Ул бик яхшы укытучы, бөтен материалны әйбәт аңлата, һәм ул безнең психолог, шуңа һәр булган кайгы белән без аның янына килеп, аның белән сөйләшә алабыз, ул безгә ярдәм итә. Бүгенге көндә ул шушы яшендә булуына карамастан, әле һаман да бик актив һәм чаңгы ярышларында, таланты вокруг нас ярышларында һәр вакыт теләп катнаша. Шахматка да һәр вакыт ул безнең мәктәптән уйнарга бара. Александр Филиппов була яшь калуның сире спортны яратуда ди. Шулай күп авырулар киеренке хәләттән килеп чыга дип саный. Шуга мөгаллим үз киләчәген яраткан эшендә күрә. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Ирактагы якын тавыш хәзер үзләрендә яңгырый. Удмуртиянең Можга шәһәрендә Болгар радиосы сөйли башлаган. Милләттәшләребез аны яратып тыңлый, тапшыруларын көтеп ала. Тик Удмуртиядә татар радио дулкынын эшләтеп җибәрү җиңел булмый. Оештыру эшләренә ерак юлга машинада йөрүче Фәрит Фәйзрахманов алына. Моңа ничек ирешүен һәм хәзер олы юлда ничек кинәнүен Назир Нығмановка да сөйләде. Болгар, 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 бездән сезгә Фәрит Фәйзрахманов Можгада туып үскән. Гомер буе татар мөхитенә, туган телдә иркенләп аралашуга сусап яшәдем ди ул. Һөнәре дә гаиләсеннән аерылып, озакка ерак юлларга чыгу белән бәйле. Ул үз машинасында башка шәһәрләргә йөк ташый. Менә юлга чыккач инде Зофрак йөргәндә инде менә юлда булганда инде. Бик, сагындыра инде, иләрдә сагындыра. Үз телем дә сагындыра, безнең татар телебезне менә. Шуларны, тыңнасы килә инде, сөйләшәсе килә инде менә кеше белән татарча мәдрә. Башагында менә туры килә дә татарлар. Азак татарча сөйләшсәң дә менә йөрәкләргә менә мой кебек ята. Ой, тавазлар була бишетелә. Әнә шундый сәяхәтләрнең берсендә туган шәһәрендә татар радиосын булдыру теләге барлыкка килә аның. Ул төрле оешмаларга хат юллый. Шул исәптән Татарстанга Кремль Рөстәм Миңнехановка да. Җавап узак көттерми. Татмедианы килде инде. Ответ.
Ваше письмо рассмотрено, что вот заключим договор с Сарапулом, где оттуда, видимо, вещание-то идет на наш город, я не знаю, там, всей тонкостей. Вот. И в течение полугода начнется вещание. Шулгада сиинди мен аңғарылын. Ярты ел көтәргә дә туры килмей. Радио 3 айдан соң сөйли башлый. Ул уңышлы гына эшләсен өчен елына 110 мең сум акча кирәк ди Фәрит ага. Быел 80 мең сумны эшмәкәр үз хисабыннан түләгән. Киләчәктә башкалар да кушылыр дип өметләнә ул. Ә менә җирле хакимияттән ярдәм булмавына бераз кәефе төшкән. Менә ярый мин хана булышты. Менә әйтәм, аңгар рәхмәтем зур, самое главное. Ул булмаса все, булмас бер нәрсәдән. Вот. Хәле бит урыслар әйтәләр бит, русский своих не бросает. Менә татары тоже своих не бросают, оказывается. Болгар радиосының Можгада эшли башлавы татар телен саклауга да зур этәргеч ди җирле халык. Шуңа да Фәрит Фәйзрахмановка күпләр рәхмәтле бүген. Можга районына килеп керү белән мин үзебезнең Болгар радиосын кушам. Күңелләрем күтәрелеп, шул татар җырларын тыңлап барам. Удмуртия республикасында торып, татар үзебезнең Татарстанда ни булганын белеп тору, ул үзе бер горурлык. Анда яшәүче милләттәшләребезнең теләге бар. Болгар радиосының Удмуртияның башка шәһәрләрендә дә эшли башлавы. Безнең очрак башкаларга да үрнәк булыр дип өметләнә алар. Удмуртиядан Назир Нугманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Чираттагы хоккей уены кайчан көтелә? Безнең Татарстан хоккей командалары яңа сезонда кунакта уйнау сериясын башлап җибәрәчәк. Аларга уңышлар телибез. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. 15 сентябрьдә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Казан агросәнәгать паркында узачак бакча бәйрәменә чакыра. Биредә сезне җиләк, җимеш, яшелчә күргәзмәсе, мастер-класслар, бакча кирәк-яраклары, үсентеләр ярминкәсе һәм күңел ачу программасы көтә. Шулай ук 15 сентябрьдән авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Рәхим итегез. Фердус Тямаев гастрольләрен башлап җибәрә. Төмән, Тобольск, Нефтеюганск, Муравленко, Яңа Уренгой, Нижневартовск, Сургут шәһәрләрендә сезне көтеп кала. Татарстанда 6-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Мәскәү егетләре сезнең шәһәрдә. Ике йөрәк дигән лазер шоу программалары белән Айрат Сафер һәм DJ Радик. Син моны күрергә тиеш. Белкада рус сезоны. Россиядә тегелгән тун, пәлтә, курткаларга зур ташламалар. Үзебезнекен сайла. Белка, Татарстан 7. Әкият Курчак театры нәнизусларын яңа сезонда спектакльләренә көтеп калам. 14 сентябрь театр яңа 85-нче юбилей сезонын ача. Рәхим итегез. Кадерле тамашачылар, сезгә Камал театры билетларны өстәмә түләгәрсез сатып алырга киңәш итә. Театрның рәсми сайтында үзегез теләгән тамашага урыннар сайлагыз һәм банк картасы белән түләгез. www.kamalteatr.ru тиз һәм уңайлы. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun, 4 пятерки, 3 семерки. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало. Ну а мог прийти с подарком, ведь в Фармленде их немало. Этой осенью в аптеках Фармленд рекордный урожай подарков. Покупай дешевле, получай подарки. Я пришел к тебе с презентом. Сразу видно. Из Фармленда. Мы разогнали выгоды на максимум. В марке Nissan на Чуйкова Qashqai и X-Trail со скидкой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Акбар хоккейчылары яңа сезонда кунакта уйнау сериясын башлый. Иртәгә Казан командасы Омск бызында Авангард белән көчнәшәчәк. Ә Нефтехимик Астанада Барыс белән ярышырга әзерләнә. Хоккейны студентлар да бик ярата.
Укырга да хоккей уйнарга да өлгерәләр. Бу атнада башкалабызда яшьләр арасында бәйге узачак. Студентлар хоккей лигасының ачылыш кубогы беренче мәртәбә оештырыла. Анда 4 җыелма команда катнашыр дип көтелә. Турнир нәтиҗәләре буенча халыкара ярышларда катнашу өчен кандидатлар исемлеге дә шунда билгеле була. Нәкъ менә анда уңышларга ирешүчеләр 2019 елда Красноярскида узарга тиешле кышкы универсиада һәм дөнья кубогында катнашу өчен юлламаларга да ия була. Студентлар хоккей лигасының ачылыш тантанасын 4 сентябрьдә Казанның Зеланд спорт комплексына билгеләнгән. Бу көннәрдә Люксембургта өстәл теннисы буенча ачык чемпионат узды. Төрле илләрдән җыелган иң көчле спортчылар арасында Татарстан вәкилләре дә бар иде. Берничә көн барган катлаулы ярышларда республикабыз кызлары призорнарга күтәрелде. Анна Блашко аерым төрдә көмеш медаль белән бүләкләнә. Татарстан данын яклаучы тагын бер кыз Дарья Шадровна Люксембургта узган чемпионатта бронза медаль белән кайта. Бу көннәрдә бадминтон буенча да иң көчлеләрне ачыкладылар. Иң уста бадминтончылар җиңүләрен бәйрәм итте. Казан, Саба, Алексеевск спортчылары иң көчлеләр рәтендә республика күләмендәге ярышта осталыкларын күрсәтергә 20 районнан катнашучылар җыелган иде. Ярышлар Олимпия системасы буенча 5 разрядта уза. Ир-егетләр арасында Казан бадминтончысы Александр Василькин хәлиткеч уенда Михаил Гелашвилидан өстен чыкты. Хатын-кызлар арасында Анастасия Редкинага тиңнәр табылмый. Чемпионат нәтиҗәләре буенча Татарстан данын якларга әзерләнүче җыелма команда тупланачак. Ноябрь аенда Мәскәү өлкәсендә Россия чемпионаты уза. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алга таба да Яңа гасыр каналында гына калыгыз һәм исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Сентябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аяз һава, температура 21 градус. Республикабызда көннең беренче яртысында җылы һәм кояшлы булса да, көннең икенче яртысында болытлы булачак, ә кичкә таба инде яңгырлар көтелә. Төньяк көнчыгышта температура 20 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида көндез кояшлы һава торышы көтелә. Җил көньяктан уртача тизлектә исә. Пәнҗешәмбе көнне көчле җил һәм яңгыр вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр юк диярлек. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз һава, җылылык 23 градус. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Айнурла, Аксубайда антициклон тәэсирендә җылы һәм кояшлы булачак. Көз дибез, көз айлары алар килә дә китә, ә күңелдә иң матур мизгелләре генә язылып калсын. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 22 градуска кадәр. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 50%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.